Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әлеге көчле һәм ягымлы тавыш иясе бүгенге көндә Уфа шәһәрендә яшәп иҗат итүче талантлы милләттәшебез, опера сәнгатенең күрнекле вәкиле, Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Илһам Валиев. Яңа гына сез аның башкаруында Тукай ариясын ишеттегез. Шын мәхәббәт хакында көчле тавыш ярдәмендә җиткерелгән моңлы җыр аркылы аңлату булды бу. Шулай бит? Героебезнең күп санлы матур чыгышлары арасыннан сайлап, нәкъ менә Тукай ариясе белән тапшыруыбызны башлап җибәрү очраклы гына түгел. Чөнки без бу юлысы героебез белән тәүге очрашу, аралашу урын итеп, Уфаның кайчандыр нәкъ менә Тукай үз иткән ямьле Агыйдел буйларын сайладык. Тарихи чыганакларга күз салсак, 1912 елның бүгенгедәй кояшлы ямьле көнендә Габдулла Тукай Уфада яшәп иҗат итүче танышы Мәҗит Гафури белән шушы яр буенда очраша. Рәхәтләнеп әңгәмә коралар, аралашалар ике иҗатташ дус. Инде минем игътибарны җәлеп иткән мәгълүмати нечкәлекләргә килгәндә, бирегә Тукай үзенең озакка сузылган авыруын, йөрәк ярсуларын басырга, кымыз эчәргә дип килгән була. Әмма кымыз татырга насыйп булмый аңарга бу юлысы. Тик шулай да талантлы иҗат кешесе белән аралашудан һич нәрсәгә алыштырып булмаслык ләззәт алып кайта ул Казанга. Бүген кайчандыр Габдулла Тукай белән Мәҗит Гафури үз иткән илһам чыганагы булырдай матур табигатьле, ямьле яр буендагы бу урынны без алдык. Сәлам, Арга, сәлам. Каллар ничек? Әйбәт, Аллага шөкер биттегез. Нормально, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Алар эше бетамында. Әйбәт. Максатым зурдан, талантлы шәхес белән кызыклы әңгәмә кору. Сорауларыма героебыздан тамашачыларның күңелләрен яулардай җаваплар алу. Гадәттәгечә, җиттилек белән шаяруны аралаштырып, матур сөйләшү килә. Опера сәхнәләрендә күбесенчә җитди рольләр башкарган артист белән җиңел булмас бу дигән шикле бер уй белән алындым мин әлеге эшкә. Без булдырганнардан ниләр килеп чыкканын күзәтеп бәяләү мөмкинлеген хәзер тамашачының үзенә бирәбез. Агыйдел нинди йогынты ясый синең иҗатың? Агыйдел инде менә уйлап карасаң, хәзер Уфада яшәгәнгә ничә ел инде, 20 елдан артык. Ул безнең өчен менә шушы ял итү урыны да ниндидер бер
күш алу урыны да. Гомумән Агыйдел елгасы инде безнең Башкортстан өчен, Уфа өчен легендар елга инде. Аның турында бик күп җырлар җырлана, бик күп шигырьләр язылган инде. Шуңа күрә ул безнең өчен үзенә күрә бер символик бер елга дип әйтегез, символик бер урын. Кара Идел бар бит. Кара Идел килеп төшә менә Уфаның теге менә безнең күреп торган яктан, аны теге ягыннан әйләнеп килә. Һәм инде шу Уфа буенда алар бергә кушылалар. Ул Кара Идел инде бик ерактан агып килгән елга инде. Алар шулай Кара Иделнең агымы Агыйделнекенә караганда көчлерәк. Анда су куйнап булмый, агызып китә. Без анда ана безнең яшәгән үй кырында гына ерак түгел, бер төшеп су киреп караган идек, yüзеп булмады. Агымы бик көчле. Суда изаласымы дип сөрим дигәнем, авыл егете суда изаладыр инде. Yüзәм бик яхшы yüзәм. Без инде бәләкәйдән теге авыл буасында, авыл күлләрендә yüзәргә өйрәндек. Бер заман әле мин теге обливание диләр бит, салкын су белән коену. Шуның белән шөгыльләнә башлаган идек. Шәһәрдә бик рәхәт түгел инде, аны теге урамга бидра күтәреп йөреп булмый бит инде. Үзебезнең шул душовой нидә бүлмәдә, ванна бүлмәсендә салкын суны алып, шулай үзебезгә каплап шулай шөгыльләнә башлаган идек. Аның иң рәхәте авылда коюдан аласың салкын суны. Ул инде менә аны өстеңә капласаң, анда шул хәтле эффект зуррак. Менә Казан төбендә, сез бит инде Казаннан килдегез. Казан кырында Зәңгәр күл дигән урын бар. Казанда булганда шул күлгә гел барырга тырышабыз. Шунда барып, мин инде теге бер ягыннан бер ягына 2-3 тапкыр yüзеп чыгарга тырышам. Менә сиңа кемнәр, нәрсәләр илһам бирә ята? Ой, бик төрле вакыт төрлечә, слушай, илһам алу кай вакыт менә яңа роль. Күптән хыялланып йөргән яңа роль, яңа партия. Шуны башкару тәкъдиме булса, менә шул илһамландырып, шул рольгә ныклап әзерләнә башлыйсың, аны бик күп язмалар эзлисең, бик күп аның турында китаплар укыйсың. Менә шул ниндидер илһам бирә. Менә шушы рольне тудырыр алдыннан. Бүгенге көндә нинди яңа менә роль белән шөгыльләнә? Бүгенге көндә әле андый дулкынландырырлык рольләрем юк. Нык дулкынланып, нык яратып йөргән рольләрем. Менә үткән елны минем декабрь айында премьера булды. Бу Пучининың Турандот операсында Калав, татарский принц Калав. Аның турында Екатеринбург театрында минем премьерам булды. Кызык булды. Аның турында вот наконец-то говорит татарского принца поет татарин дип көлештек әле. Шул ул минем бүгенге көндә әле менә нык илһамландырып йөргән музыка. Бу опера мин әле аны тыңлап та туя алмыйм, җырлап та туя алмыйм. Тагы бер кызык сорау бирәм үзегезгә. Менә образга кергәннән соң тиз чыгасызмы образдан? Мәсәлән, сез патша, сәхнәдә бетте сезнең чыгышыгыз, өйгә кайттыгыз, Ләйсән, балалар сез үзегезне патша кебек тотмыйсызмы? Тиз генә җиргә төшереп, әллә инде Ләйсән сезне тиз җиргә төшерә? Төшерә. Патша тиз чыгасың патшадан, аның кайберләренә чыгып булмый. Диләрдә мәсәлән. Менә кайбер спектакльләрдә безнең үлем менә кулда үлеп китә бит инде партнершылары. Менә шундый фаҗигале спектакльләр бик йөрәккә нык каты тилә. Күңелдә кала, ана шул моменттан чыгып булмый тиз генә. Ул менә елдан-ел әле искә алып торам, елдан-ел узаграк чыгыла. Берәр көн, 2-шәр көн шул состояниедән чыгып булмый. Бу инде ул сәхнәдә уйнаганы теге актерлык ул театрда кала ул, өйгә кайткач онытасың. Сез Голливудта кинога төшердегезме, әллә берәр бөек Италияның опера сәхнәсендә чыгыш? Конечно, опера сәхнәсендә. Ул инде хәзер минем өчен теге
профессия гына түгел. Инде бу хәзер русча әйткәндә образ жизни. Театр, опера сәнгате, ул хәзер мин аны теге аерып әйтелмим. Где я живу? Театрдамы, өйдәме? Моннан бер 5-6 ел элек сез Казанда үзегезнең сольный концертыгызны куйдыгыз. Үзегез генә чыгыш ясаган кабатларга ниятегез, өметтегез, теләгегез, фикерегез юкмы? Концерт аның өчен вакыт табырга кирәк. Беренчедән, менә спектакльләр арасында вакыт табу бик авыр шул моментта бар. Мин үземне спектакльдә ничектер уңайлырак хис итәм концертка караганда. Нинди иң шаян шук рольны хәзер исегезгә төшерәсез? Алтын битлек, золотая маска бит нәрсә өчен бирелде? Прокофьевның Любовь к трем апельсинам дигән операсында. Менә шул опера бит инде ул язылган юмористик, ул әкият бит инде. Аны әкият дип тә кеше аңлый торган әйбер дә түгел ул. Менә шунда принц дигән бер персонаж инде тенор өчен язылган. Менә шуны өйрәнә башладым. Әйтәм, нәрсәсең бу? Ни җырлый торган әйбер түгел. Ничек моңа теге үзеңне монда бу рольдә ачырга кирәк. Шуннан соң күпмедер вакыт үткәч, мин нишләптер моңа шул хәтле җитди карыйм. Моннан карарга кирәк, теге русча әйткән как Степ. Менә шул моменттан караш сезне маскага китерде. Шул моменттан соң миңа ул рольне уйнарга җиңелрәк булып китте. Мин анда теге үземне җитди солист итеп уйнамадым, анда просто дурака валял, русча әйткәндә. Иван Дурачок. Менә шул моменттан вот точное попадание в роль. Менә бу спектакльгә катнашканнан соң апельсинны хәзер кергән сайын кибеткә 3 кило аласыз моннан соң. Ул спектакльдә ул нигә апельсин галләнияның катнашы юк теге. Ну менә соңгы елда нишләптер грейпфрут ашарга менә арбуз урын ашайм грейпфрутны. Нәрсәдәндер белмим, организм сорый шуны. Алам да ашыйм. Миңа калса грейпфрут сезнең характерга да темпераментка туры килә. Чөнки сезнең һәрвакыт җитди рольләр. Сагындыра кар сулары булып үрләп аккан, сине тапкан бәхетле яз сагындыра. Илһам Валиев дөньяга килгән Имәнлек күл авылы Башкортстанның Чакмагыш районында урнашкан. Бу якларда Чакмагышта гомер итүчеләрнең, биредә туып үскән матур шибәр бик тә уңган егет-кызларның һәр эштә ут чыгарып торуларын истә тотып, кызлар бездә кара каштан, егетләр чакматаштан дип горурланып сөйләгәннәрен ишеттем мин. Кунакчыл, тәмле, татлы телле, биредәге халыкның үзара куллануда булган кызыклы мөрәҗәгатьләре дә бар икән. Менә мәсәлән, дәү әниләренең кыз туганына алар йомшак итеп тутакай дип дәшәләр. Әтиләрнең бер туганына исә бөтенләй тәмләп бал бабай дип мөрәҗәгать итәләр алар. Мондый бабай күчтәнәчләр белән кунакка килә калса, бернинди кыш бабай да кирәкме дип уйлап куйдым мин, эчтән генә фикер йөртеп. Сизелер-сизелмәс елмаеп, ике авылдаштың сүзләренә колак салганнан соң. Чакмагышта булды бу. Филологлар күзлегеннән караганда кызыклы сөйләшү. Бу минем матур табигатьтә аралашу нәтиҗәсендә туган лирик кичерешләр. Безнең өлгер уңган булган татар егете Илһам төзегән маршрут белән Уфа буйлап сәяхәт автомобильдә дәвам итте. Һәм бүгенге героебыз мине Агыйдел буйларыннан әлдертеп кенә үзе өчен бик тә якын булган икенче йортыдай бинага, театрга алып китте. Бу урында Илһамның автомобильләрдә җилдертергә яратуы хакында әйтеп үтү урынлы булыр. Моңа өстәп ул кечкенәдән хоккей белән тамагыга икән. Уллары да үзенә шап, кәшәкә таягы белән бузны үз иткәннәр.
Инде театрга әйләнеп кайтсак, әлеге илһамлы урын белән бәйле истәлек хатирәләре бихисап илһамның. Аларның кайберләре белән ул безнең белән дә уртаклашты. Менә Альберт, менә шушы театрда мин хәзер 20 еллап эшлим инде. Эшлим түгел, русча әйткәндә служу. Беренче адымнарым шушында башланды. Менә юл ашагына Академия, сәнгать академиясе, Захир Исмагилов исемендәге. Менә мин шунда укып биттем дә, шунда 3нче курста укыган вакытта без театрда стажерский группада эшли башладык. Мин инде 3нчеме, 4нчеме курста эшләгәндә мине чакырып, менә минем Захир Исмагиловның Кахым түрә дигән операсында часовой булып уйнарга кирәк булды. Башкорт халык җыры, эскадронны җырларга кирәк булды да, мине чакырып керттеләр. Менә юл ашагына булгач инде монда йөгереп кенә кирдем дә, җырлап күрсәттем дә. Всё, бүгеннән бездә эштәсең дип. Бигрәк җайлы булган. Җайлы, менә юл ашагына киенеп тә торасы. Менә шушы театрда инде без хәзер ничә ел? 20 елга якын инде, дөрес булса. Әле синең кызың да шунда эшли түгел? Зөһрә, безнең Зөһрә шунда эшли башлады. Менә бу елгы сезоннан, беренче сезоннан аның эшкә кирде, хор артисты булып эшли. Бергә инде сәхнәдә бер спектакльләрдә эшлибез, күңелле. Зөһрә йолдыз булып кабынырга тиеш инде миңа. Бәлки Алла бирсә, Алла бирсә. Син тапкырлар әйтәдең, һәр театрның үз исе булырга тиеш диме? Син аны шаярып әйттең микән, шуны әйттең микән? Менә Башкорт дәүләт опера һәм балет театрының исе ниндирәк илһам әйтәле. Аны без генә артистлар гына туябыздыр. Русча әйткәндә ул теге дух театры булырга тиеш. Дух театры бул, шуны мин күз алдына китергән идем. Һәр театрның үзенең тартып торган бер ниндидер энергетикасы була инде. Кайсына театрда булса да, анда чәчәк исе булсын. Чәчәк исе, букетлар булсын. Мин менә сиңа шундый озын сәхнә гомере теләр. Амин, рәхмәт. Киләсе тукталыш театрдан ерак түгел паркта урын алган 7 кыз исемле фонтан иде. Чыннан да җиде алар. Үзем санадым, ышандырып әйтә алам. Әлеге кызларның һәммәсе белән диярлек якыннан танышып чыгарга да өлгердем. Барысы да чибәр, сылулар, үзегез күрәсез. Әси белгән су янәшәсендә тагы да гүзәлрәк тоелалар. Тырышканнар монда сынчы скульпторлар. Бу инде безнең мусульман хатын кызларына хас булган тыйнаклык, көчле рухлы булган хатын кызларга багышланган шушындый монумент ачтылар. Аның бит легендасы да бар инде халык телендә. Менә шушы безнең хатын кызларыбызга хөрмәт итеп шундый матур фонтан, анда инде бик матур аның көйләр дә җырлап тора, ул халык көйләре уйнап тора. Төнне аны яктырталар матур итеп. Шундый матур безнең ял итә торган урын бар театр кырында. Һәм инде менә ерак кына түгел безнең данлыклы композитор Захир Исмагиловка багышланган памятник та тора. Шунда без инде эшкә килгәндә, киткәндә аның белән исемләшеп китәбез. Һәм аның бик күп опералары безнең сәхнәдә яңгырап торды. Бүгенге көндә дә менә Салават Юлаев операсы башкарыла, сәхнәдә тора. Без анда атка атланып сәхнәгә чыгабыз. Мин Салават Юлаев булып уйнаганда инде. Җиде кыз янында, эшләгән театрның янында Татарстан халкына берәр инде җыр моң җиткерә алармы? Менә шул әлеге дә баягы Захир Исмагилов язган җыр, аны безнең халыклар барсы да белә. Яз килә китә, йөрәк көтә, яшьлек үтә. Әнә шулай талантлы татар егете Уфаның үзәгендә күкрәгеннән чыккан көчле тавыш ярдәмендә җырлавы белән сокландырды безне дә, узып баручы очраклы тамашачыларны да. Соңрак ул күкрәктән йөрәк темасына күчәргә тәкъдим итте. Гади генә түгел, Евразиянең йөрәгенә килдегез сез дип дәвам итте ул сөйләвен. Әнә бу хакта зурлап язып та куйганнар биредә. Әңгәмә барышында Уфада Илһам Валиевның күңеленә якын тагы бер театр барлыгы ачыкланды. Һәм амфитеатр булып чыкты ул. Безнең Уфада бик яраткан урын бу. Артистлар өчен дә, тамашачылар өчен дә үзенә күрә бу теге амфитеатр дип әйтик инде. Менә монда
конгресс-холл, концертный зал. Анда инде аны рестораннары да бар, концертный залы бар. Һәм инде менә кешеләр утырган җирдә, чиремдә. Шунда тамашачылар килеп утыралар да, бу якта инде сәхнә куялар. Ул шул хәтле ни? Сезнең өчен акустика ягыннан бик отышлы урын. Аның менә тирәктән шундый чокыр су урын булуы нык отышлы. Монда яратасыз ничек? Яратабыз. Менә монда ел сайын Сердце Евразии дигән фестиваль була бит инде. Шунда инде зурлап атналар буе монда концертлар, атналар буе чыгыш ясыйлар. Инде кемнәр генә килмәде инде анда, Мәскәү артистлары да, инде чит ил артистлары да, без дә инде анда симфоник оркестр белән дә концерт куйган чаклар булды. Шуңа күрә безнең өчен менә бу Уфада иң яраткан площадка дип әйтергә кирәк. Театрлар белән хушлашуга без героебызның матур тату гаиләсе янына юл алдык. Илһам Валиевның якыннары алдан сөйләшенгәнчә, шәһәрнең үзәгендә урнашкан ял паркында инде күптән көтәләр иде безне. Ләйсән. Илһам булай диде. Татар кызы Башкорт гимназиясында рус теле укыта. Минем хатыным менә шундый эштә эшләде. Шун барлыкка туры киләме? Шулайрак булды шул. Мин чыннан да Башкорт гимназиясында рус теле әдәбияты укытучысы булып эшлим. Тагын бер әйтемен искә төшеримме? Ул бөтен интервьюларда булай ди. Мин Ләйсәннең 4нче баласы кебек ди. Чыннан да шулай буладыр. Иҗат кешесе буларак бит инде аның төрле чаклары була, холыксыз чаклары, кисез чаклары, шуңа күрә чыннан да бала дип әйтеп була. Илһамның укытучысы булсаң, нинди билге куйырың син аңа? Мин аңа укытучы буларак 5ле куяр идем. Шул. Иң мөһиме сез бәхетле. Аллага шөкер, без бәхетле, монсы инде чыннан да иң мөһиме. Без Әмма Зөһрәдән сораган, Зөһрә, әгәр дәген син булсаң, әтиеңнең укытучысы, нинди билге куйырың? Альберт абый, ул бит миңа үзе укытучы кебек, үзе миңа билгеләр куя. Булай мин аңа куйсам, чыннан да 5ле куяр идем. Нинди бәхетле Илһам. Бөтен укытучылар гаиләдәге аңа 5ле генә куярлар иде. Әнә шулай талантлыны үстереп торучы Ләйсән яңгыры да, биекләргә тартып өндәп торучы Зөһрә йолдызы да бар Валиевлар гаиләсендә. Шулай ук хәзергә әле Бигичев дәрәҗәсенә җитмәсә дә, әмма инде булганлыгын күрсәтергә өлгергән Хайдары да, исемнәре танылган полководец Александр Македонскийдан алынган бөек үрләрне яуларга әзерләнүче Искәндәрләре дә бар бу матур гаиләдә. Һичшиксез бәхетле әти-әни бүген безнең янәшәдә. Илһам белән Ләйсәннең Хайдар уллары Мәскәүдә Россиянең данлыклы бер туган Гнесиннар исемен йөртүче музыка академиясендә белем ала икән. Ул да үз тормышын сәнгать белән бәйләргә теләгән. Инде җитди уңышлары да бар бу өлкәдә. Күпләрне үзенә буйсындырырга сәләтле дирижерлык серләрен өйрәнүче Хайдар без килгәндә Уфада булмау сәбәпле катнаша алмады бүгенге очрашуда. Ә менә әңгәмәдә бик тә теләп һәм актив катнашкан, инде мине дә үз итәргә өлгергән, танылган җырчының яраткан балалары Зөһрә белән Искәндәрне бу юлысы без җырлатмыйча җибәрмәскә булдык. Батыр егет ил күрке Менә Батыр егет турында җыр башкарды. Хоп, пока. Илһам Валиев бүгенге заманның талантлы, көчле тавыш, үзенчәлекле моң иясе булган шәхес кенә түгел.
Ул горур милләттәшебез. Татарстаннан еракта яшәсә дә, татарлыгын онытмаган, зур сәхнәләрне балгытып торырга сәләтле, халкыбызны үзенең иҗаты ярдәмендә биекләргә күтәрергә омтылып торучы замандашыбызда. 2021 елда Илһам Вәлиев Татарстанның халык артисты исеменә лаек булды. Чын күңелдән котлыйбыз, Илһамнарың һичкайчан саекмасын, Илһам. Шушы урында мин тапшырубызны караучы барлык тамашачыларга да бары тик бәхетле бүгенге көн һәм уңышлы киләчәк теләп, хәзергә һәммәгез белән дә саубулашып торам. Бүгенге героебыз белән хушлашырга әлегә ашыкмагыз. Татарның талантлы улы Илһам Вәлиев белән җитди әңгәмә һәм аның сәхнәдәге чыгышларына нигезләнеп төшерелгән Казаннан Казанга тапшыруның махсус чыгарылышын сез тиздән телевизион экраннарда күрә алачаксыз.